Хәзер сүзебез Уфада яшәүче танылган журналист һәм татар милли хәрәкәтенең дарманлы агзаларының берсе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Кәрим Каррам улы Яушев турында булыр. Милләт язмышы өчен җанын фида кылырга әзер булган гаяр егет, тирән гыйлемле, киң карашлы җәмәгать эшлеклесе, белеме буенча физик-математик. Гомеренең бер өлешендә кискен борылыш ясап, каләм әһленә һәм җәмәгать эшлеклесенә әйләнгән булдыклы зат хакында Фәнис Фәтхи. Кәрим Каррам улы Яушев Башкортстанның Туймазы районы Тукмак-Каран авылында гаиләдә 9-нчы бала булып дөньяга килә. Кондра урта мәктәбен көмеш медальгә тәмамлагач, Башкортстан дәүләт университетының физика-математика факультетына укырга керә. Анда белем алгач, СССР Фәннәр академиясының Башкортстан филиалындагы физика-математика бүлегендә фәнни тикшеренү институтларында эшли. Байтак фәнни хезмәтләр авторы. 80-нче еллар азагында Кәрим Яушев үз тормышында кискен борылыш ясый. Фән дөньясыннан татар милли хәрәкәтенә килә. Тарихи хәтер, гаиләдә бирелгән милли тәрбия аны үз милләтенең башкалар арасында хокукларын яклауга итерә. Татар хәрәкәтенең идеологиясын билгеләүчеләрнең берсе булып китә ул. Әзрәк өмет тугач үзгәрешләргә. Менә теге яңарыш җилләре исә башлады бит инде. Үзгәртеп кору фәлән тигән дигән. Менә шу әзрәк өмет барлыкка килгән иде, нәрсәгәдер булдырып була дип. Ват шул чагында инде мин дә калкып чыктым. Ул елларны татар хәрәкәте үзәгендә булган күренекле шагыйрь Фәрит Габдрахим истәлекләре. Татар проблемаларын хәл итү өчен республика хакимияте белән бергә эшләргә кирәк. Менә Кәрим Яушев шуны бик яхшы аңлый иде. Һәм ул татар активистларын республика җитәкчеләре белән оештыру буенча бик уңышлы эшләде. Кәрим Яушев Башкортстан татар иҗтимагый үзәген иң хәвефле, иң хәлиткеч чорда җитәкли. Уфа Нур татар дәүләт театрын ачу, Туймазыда татар театрын булдыру хәстәрлекләре нәкъ менә аның башлангычында башкарыла. Кәрим Яушев татар мәнфәгатьләрен яклап чыгыш ясый икән, аның фикерләре һәм тәкъдимнәре һәр чак төпле һәм кире каккысыз була. Шуңа да аның белән республика рәсми хакимиятләре дә санлашырга, исәпләшергә мәҗбүр булды. Баштук татарның иң төп проблемалары күтәрелеп чыкты. Ул телевидениедә даими татарча тапшырулар булдыру. Башта шулардан башланды ул. Татар дәүләт театрын булдыру Уфада. Татар телендә китапларны бастыруны оештыру. Алар юк берсе дә. Хөрмәтле милләттәшебезнең иҗтимагый эшчәнлеге соңгы елларда да дәвам итә. Хәзер ул Башкортстан татар милли мәдәни мөхтәрияте идарәсе агзасы. Сез 70 елда зур эшләр эшләдегез. 70 түгел, теге 70-не 70-ка тапкырлак саякта була. Сезнең исемегез безнең халыкның күңелендә. Кәрим әфәнде Башкортстандагы татар халкы тарихына багышланган берничә том китап чыгаруның да башында тора. Казан галимнәре белән берлектә аның беренчесе дөнья күрде дә инде. Кәрим Каррам улы якыннары өчендә җан атып яшәүче шәхес. Туймазы якларында еш була ул. Туганнарының хәлен белеп, ярдәм кирәксә булышып яши. Авылда барыбызга да горурлык инде ул безнең. Әлеге вакытта да иң беренче аңа нинди булса да аңа ярдәмгә без иң беренче аңа киләбез. Әдәм баласының җан тынычлыгы нигезе имен тату гаиләсе. 3 баласы, 2 улы һәм 1 кызы белән горурлана ала Кәрим Яушев. Алар үз тормышлары белән яши. Әтиләренең бүгенге терәге сөйекле җәмәгате Фәридә ханым. Безнең очрашуыбыз минем өчен Худайның бик зур бүләк булды. Кешегә бәя аның яшәлгән еллары белән түгел, башкарган изге гамәлләре белән бирелә. Кәрим Каррам улы Яушевның гомере исә газиз милләте тормышын җайлау, җиңеләйтү, алга җибәрү кебек изге эшләрдә үтә. Туган халкын яклап бик күп кыенлыклар кичерсә дә, иманын сатмаган улуг шәхес ул. Киләчәктә дә шушы юлдан тайпылмас дәрманы һәм максатлары хәттин ашкан аның. Мин уйлыйм, көрәшне дәвам иттерергә кирәк, көндәлек эш барырга тиеш. Әзер булырга кирәк. Менә шушы илдә хәлләр үзгәрсә, яңа күтәрелешкә милләтне яңадан аякка бастырырга. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа.